Assalamu alaikum, muhterem milletteşlerimiz, siz Tatarlar tapşırığını qarıysınız. Türlü tübeklerde yaşayışı halkımız turmuşundaki vakıqalar bilen bu adına davamında sizinle min İnsaf Abdullah tanıştırırım. Bugünkü çıkarılışta Şahıslar sahifesinde büyük şairimiz Hasan Tufan'ı iske alırız. Sırlarını keçti, isen kaldı. Ana tilimiz boğan bu Almat Çabatalı çapta yuvalmadı. Tatarstanlı çapta yuvalmaz. Kazan'da mübarek oyun festivalimizdi. Rossiyanın 13 tübeginden 13 ansambl jıyılganmında hemmesinin öz garmonçuları, büyüşleri, jırçıları eskitkiç motor ko'rinish. Ural tübeginde Tatar medeniyetinin üstürüge bütün ömrün bağışlagan Fawziya Elbitova. Kişi jırlamagan, kişi bilmegen, unutulgan, elle kaşangı jırlarını izlep çıkarıp sahneye koyasım kile. Qaysıgızның қолы жылы, бәйлесі бар yürekni deyip yazar şair Hasan Tufan. İlimiz tarixində qoratap bulup тұрған repressiya çırları, anda көргенләрен dostlarının anı satуын barısında көңілінде саклый шул. Büyük şəxslərimizni barlap, alar turunda сөйләп күрсәтеп тұру мәслихәттер. Bugün şəxslər səhifəsində Hasan Tufan'ı iske alabız. Sırlarını keçti, isen kaldı. Ana tilimiz boğan bu Almat Çabatalı çapta yuvalmadı. Tatarstanlı çapta yuvalmaz. Әнә шундай йомшак тавышлы, сабыр, тыныч хылыклы була ул. Аны хәтта авыр еллар да үзгәртми, кырысландырмый. Феникс кышы кебек яна, күлгә үрелә, тагын күтәрелә. Бер кайчан да зарланмый. Ağıladan ılık dağılar, tuğan üsken iller yağına, terezege şirtirde yangar, nerseytir tuğanlarıma. Хәсән Туфан Аксубай районы Иске Кәрмәт авылында 10нчы бала булып дөньяга килә. Хәзер биредә аның музее дә эшләп тора. Шагыйрьнең 1500гә якын шәхси әйберләре тупланган. Бу безнең беренче залыбыз тулысынча Хәсән абыйның бала чагына багышлана. Хәсән абыйларның герҗирләре нәк шушы урында була. Алар шушы нигездә туып үсәләр, яшиләр. Хәсән Туфан кичкенәдән бик еш авырый торган була. Әнисе Гөлзизә аны үләннәр белән дәвалый. Әтисе Фәхриулла Тахир элегрәк Мулла Васифасы башкарган. Аннан балта астасы була, мишләр чыгара. Күп вакыт чит авылларга, чит күрше районнарга да чыгып эшли торган була. Анда инде чыккачтан ишетә, монда Иван Грозныйның кешеләре килә яңаданнан авылда чукындырырга дигән хәбәрне ишетү белән ул тиз генә кайтып, атын җигеп, үзенең гаиләсен шул арбага утыртып, без инде әйтәбез, төбәккә аюаланна алып китеп, үзенең гаиләсен шунда качырып кала торган була. Авылда 5 гаилә генә чукынмыйча кала. Чукынмаган баланы канунсыз туган дигәннәр. Әтисе фамилиясын алырга ярамаган. Әнисе исеме буенча Хәсән Гөлзизиндә булып йөри ул. 15 яшендә абыйлары белән Уралга чыгып китә. Шул киткәннән 55 ел авылга кайта алмый. Аның укырга сәләтен күреп, абыйлары Уфадагы Галия мәдрәсәсенә җибәрәләр. Аның анда укыткан укытучылары Шәйхи Бабич, Галимҗан Ибрагимов, Сейфи Кудаш булалар. Галимҗан Ибрагимов бер вакыт аларга инша язырга бирә. Хәсән абый шундый матур иттереп инша язып бирә. Һәм инде Галимҗан Ибрагимов моны укыгачтан бик нык шакката. Һәм инде ул Туфан абыйга шундый сүзләр әйтә. Энем, синдә бик зур сәләтең бар, бик зур талант синдә. Сиңа һичшиксез үзеңнең халкың өчен эшләргә һәм язарга кирәк диде. Тик Хәсән Туфан өстендә кара болытлар куера. Аңа чит ил кешеләре белән элемтәгә кереп, совет властен таркатырга теләгән дип гаеп тагалар. Берничә тапкыр үлем белән күзгә күз очрашырга туры килә аңа. Әйтик, 2 кешелек камерада 80ләп тоткын. Биредә көн сайын берничә кеше тончыгып үлә. Хәсән Туфан 16 ел туганнарыннан аерылып яши.
Сөекле хатыны Луиза Сәлияскәрова ул кайтырга 10 ай кала гына вафат була. Ә бит Хәсән Туфанның исән калуында аның да өлеше зур. Шагыйрь тоткынлыкта ачлыктан шешенә башлагач, канын биреп ризыкка алыштыра башлый. Чәч тулымын, аннан бөтен йорт җиһазларын сата. Хәсән Туфанга посылкалар җибәреп тора. Ул арада кичкенә уллары Идегәй үлеп китә, кызлары Гөлгенәне үстерәсе бар. Ә халык дошманы хатыны булу бер дә җиңеләрдән булмый. Аны халык дошманы дип, анарга истәлмәк камуслыклар китереп бирәләр. Камуслыкларны түләргә дә анарга кирәк акча кирәк була. Шул вакытта эшеннән дә куып чыгаралар аны. Сокращать итеп чыгаралар. Ләкин инде ул менә шуларның барысында каплап бара. Ләкин бөтен квитанцияларны менә шул нәрсәләр күргән, нинди расходларын, кайчан, нинди вакытта, нинди штрафлар бирәләр. Баласы эшкә чирдәгәчтен эшкә бара алмаган өчен анарга зур-зур штрафлар бирәләр. Менә шул квитанцияларның ул барысында менә шушы кечкенә генә редикульгә җыеп бара. Сүргеннән кайткач, шушы редикюльне Хәсән Туфанга тапшыралар. Ул андагы кәгазьләрне берәм-берәм бер ай буе укый. Нәтиҗәдә кичерешләре Луиза, Ромашкалар, Тамчылар ни сөйли кебек шигырьләргә салына. Шулайда күп кенә хис-тойгыларын йөрәк түренә бикләп куя ул. Хәтта үзен төрмәгә утырткан дусларына да ачу сакламый. Аларга бер авыр сүз әйтми. Әле язучылар берлегендә бергә эшлиләр. Затлы була, аның һәр вакыт кәштүмнән йөрүен искә алалар. Ә туган авылына Хәсән Туфан 3 тапкыр кайта. 70-нче елда мин мәктәптә укыта идем. Хәсән абый кайтты беренче мәртәбә. Ул анда инде мәктәптә балалар белән очрашу булды. Үзенең авыл турында авылдашлар инде барсы да укытучылар бөтенебез анарга исебез китеп карап тордык. Хәсән Туфанның бик матур җырлавын әйтәләр. Авылга кайткач урманга, чишмә буйларына төшәргә ярата. Анда мандолинада уйнап таң аттыра торган була. Ромашкалар тибрәлә җилдә, бер күренеп, тагын күмелеп. Йөгерә-йөгерә шаян нәниләр, җирдә качыш уйнаган кебек. Шулай дип яза Хәсән Туфан үзенең бер шигырендә. Ул аеруча менә шундый кыр чәчәкләре яраткан. Аларны хәтта үзенең бакчасында да үстергән. Хәсән Туфан мәңгелек турында уйлана торган фәлсәфи шагыйрь. Ә инде туган ягы, туфрагы, аның болытлары, каеннары, чәчәкләре һәр вакыт аның шигырьләрендә үз урынын ала. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Аксубай районы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Казанда түгәрәк уен фестивале узды. Россиянең 13 төбәгеннән 13 ансамбль җыелган монда. Һәммәсенең үз гармончылары, биючеләре, җырчылары. Искиткеч матур күренеш. Урал төбәгендә татар мәдәниятен үстерүгә бөтен гомерен багышлаган Фәүзия Әлбитова. Кеше җырламаган, кеше белмәгән, онытылган, әллә качанғы җырларны эзләп чыгарып сәхнәгә куясым килә. Казанда Татарстан Республикасы көне уңаеннан бик күп чаралар узды. Төрле төбәкләрдән килгән милләттәшләребез өчен иң дулкынландырганы үзләре үк чыгыш ясаган түгәрәк уен һәм Уйнагыз гармоннар фестивале булды дисәк, ялгыш булмас. Әлеге чараларда безнең төшерү төркеме дә эшләде. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Түгәрәк уен фестивалена 13 төбәктән 13 ансамбль җыелган. Һәммәсе гармончылар, җырчылар, биючеләр белән. Искиткеч матур күренеш. Sayları başlanı bilen bizning нәрсә уже başlana turmuşumuz gel Kazan üstüne çağırıp dura. Şunun için biz poyizga oturgan soң sezilip duruşta bütün yaktan Kazan'a şatlanışıp tatarlar jıylan. Mine bugün de qarab qaragız. Bütün uramlarını gürletip garmınçılar buldu. Big şatbız. Rahmet Kazan. Şulay tatarını gürletip bizge. Devamlı bulsun, әлеге традициябыз, яшьләребез күбрәк булсын, милләтебез яшәсен, без бердәм булганда безнең көч бердәмлектә шулай бит. Рәхмәт бик зур.
Бу бәйрәмгә инде без катнашабыз 2008 елдан бирле, уйнагыз гармоннарга түгәрәк уенда катнашабыз 2012 елдан бирле. Бик тә яратабыз, Татарстанны яратабыз. Бик тә яратабыз очрашырга, безнең татарлар белән төрле төбәктәге. Без инде туганлашып беттек. Шуңа күрә бик яратып киләбез Казанга. Казанны яратабыз. Бик матур гөлгә күмелгән ныкратыбыз буйлары. Бик матур гөлгә күмелгән ныкратыбыз буйлары. Менә шул курган өлкәсеннән килеп җиткәнсез. Ни өчен? Нәрсә йөртәсез? Бу кадәрле ямнилекне карагалы килдек. Былтыр biz килгән идек, тоже бик ошады. Шуның өчен быел да килдек. Яратабыз, Казаннан энергия алабыз. Шундайын әйбәт яхшы энергиялар, яхшы кешеләр, көлеп кенә сөйләшәләр. Шундайын менә ягымлы кешеләр. Шуның өчен безнең киләсебез килеп тора. Шундайын исәнлек, саулыкта гына яшәгәле насыйп кылсын. Киләчәктә иминлек, саулык, тазалык халкыбызга бирсен Алла Тәгалә. Biz Penza өлкәсеннән күп кенә машиналарга утырып, 130 кеше килдек Татарстаныбызны бәйрәм белән котларга. Без рәхмәтле Татарстанны булганына, телне, динне, халкыбызга, матбугатны, мәдәниятне саклап калырга ярдәм иткәнгә. Без бик киңәшле Татарстан бүген шул зур дәрәҗәгә җиткәненә, ул безгә бик зур читтә торган татарларга бик зур ярдәм. Инде 39-нчы тапкыр нәкъ менә Галиәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры алдында безнең уйнагыз гармоннар фестивале гөрләй. Сексеннче еллардан башланып киткән әлеге уйнагыз гармоннар проект ул халыкчан проект. Һәм биредә әлеге майданның бик күтәренке рухта булуы, республика көнендә татар интеллигенция, татар җәмәгатьчелеге һәм килгән Казаныбызның килгән кунаклары чын мәгънәсендә татар мәдәниятен, сәнгатен күрсәтүче, дәлилләүче уйнагыз гармоннар чарасы. Шулай милләттәшләр җыелып, үзебезнең гореф-гадәтләр нигезендә җыр, бию, моң аша катнашу, тәбрикләү дә бик мөһим. Менә минем әйтәсем килә, һәрбер килгән коллективка, һәрбер килгән кешегә зур рәхмәтләрне җиткереп, шушындый зур чараларны ачканда, без иң беренче и туган тел белән башлыйбыз. Hörmətli tamaşaçılarımız, Kamal Teatrı qarşısında Uynarız Garmonlar festivali gürley. Əlbəttə bizning Яңа Гасыр телерадио компаниясы да читтә калмый. Менә турыдан туры эфир бара. Билгеле, моны бүтән дөньяда яшәүче милләттәшләребез дә күрәчәк һәм бергә безнең белән сөенәчәк. Иң беренче чиратта бу бит инде республикабыз көне. Беренчедән үзебезнең республикада үзебезнең кем икәнебезне белеп, татар икәнебезне тоеп, балаларыбызга татар телен өйрәтеп, һәм милләттәшләр белән бергә дустату яшәсәк иде. Уйнагыз Гармоннар фестивалендә 1000-нән артык катнашучы, шуларның яртысы диярлек гармончылар. Билгеле, инде безнең Татарстан Республикасының да барлык районнарыннан килгәннәр. Безнең алдыбызда Азнакай районыннан килгән милләттәшләребез. Әйтегез әле, сезнең ансамблегез нәрсә дип атала? Аяз ансамбле безнең ансамблебез. Без Азнакай районы Шуар Абдул мәдәният йортыннан килдек. Бүген нинди чыгыш ясыйсыз, нәрсәләр күрсәтәсез? Үзебезнең матур ак куян җырын алып килдек. Үзебезнең күркәм баянчыларыбызны, гармончыларыбызны алып килдек. Безнең бәйрәмебез дәвам итә. Инде ел сайын традицион күренеш, ул шушы бөтен дөньядан җыелган гармончыларыбыз Казанның Бауман урамыннан Кремльгә таба
юл алды. Татар яшәгәндә гармон яшәр. Чөнки ул безнең күңелебездә, ул безнең йөрәгебездә, ул безнең каныбызда. Лейсана Садырдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. 30 август Татарстан Республикасы көнен чит илләрдә гомер итүче милләттәшләребез дә бәйрәм итте. Төркиянең Измир, Анталия калаларыннан Стокгольм, Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Мюнхен һәм Белград шәһәрләрендә гомер итүче татарлар видеоларына күз салыйк. Исәнмесез, дуслар, исәнмесез! Мы снова с вами! Соннарда утырып, мотор итеп, исәнлек, саулык теләп, сезгә көтеп калабыз. Yaratam yine Tataristan Baltanların işini yaratan Tükürüp yaşını yaşnap yavğan Yangırların işini yaratan Tükürüp yaşını yaşnap yavğan Yangırların işini yaratan Фәүзия Шәмси кызы Әлбитова Свердловск өлкәсе татарлары арасында танылган җырчы. 2007 елдан ул Йылдыз татар халык ансамбле җитәкчесе. Ансамбльнең чыгышы татар чараларының бизәге булып тора. Әлеге коллектив һәм Фәүзия ханым тырышлыгы нәтиҗәсендә Урал төбәгендә яшәүче берничә буын татарлар үз асылына кайтты. Фәүзия ханымның бөтен гаиләсе татар сәнгатенә хезмәт итә. Тулырак алдагы видео язмада. Фәүзия Шәмси кызы Әлбитованың Свердловскига күченүенә инде ярты гасырдан артык вакыт узган. Тумышы белән ул элеккеге Пермь өлкәсе Октябрьский районы Казаки татар авылыннан. Җыр биюгә мәхәббәте бала чагыннан ук күренә башлый. Беренче чыгышларын ул туган авылы клубында ясый. Башкорт Республика сәнгать училищесының дирижер хор бүлеген тамамлагач, иҗади хыялларын Урал башкаласы һәм Свердловск өлкәсенең татар авылларында узган татар концертларында чынга ашыра. Akşarlaklar derşe güymemde Sizesime iken beğer kayı Min aşkına sila kilgeni Бүген Фәүзия Әлбитова исеме Свердловск өлкәсенең бар татар дөньясына таныш. Борынгы татар җырлары Фәүзия ханым иҗатының аерым урынын били. Мин бик яратам классиканы. Иске борынгы җырларны яратам, кеше җырламаган җырларны яратам. Шул кеше җырламаган, кеше белмәгән, онытылган, әллә качанғы җырларны эзләп чыгарып
сәхнәгә куясым килә. Шундый теләгем бар. Бүген Фәүзия Әлбитованың балалары бер табын янында җыелышкан. Әниләрнең туган көне моның өчен күңелле һәм әһәмиятле сәбәп. Бер-береннән ерак яшәгәнгә күрә, мондый очрашулар сирәк күренеш. Улы Билал Татарстан Республикасының Чаллы шәһәрендә гомер итә, бизнес белән шөгыльләнә, гаиләсендә 3 малай үстерәләр. Икенче улы Айзат Екатеринбургның транспорт компаниясендә эшли. Ә кызы Зөлфия ире Илнур Хамидуллин белән бергә Екатеринбург каласы янындагы 2 шәһәр Березовский һәм Югары Пышмада татар коллективларын җитәкли. Алар да инде күп балалы әтияни. Иң яклы теләкләр мәнимә. Мин бик рәхмәтле. Бик яхшы тәрбия биргән өчен, безнең өчен гел дугаларда булган өчен. Узын гомерләр телибез. Исәнлектә, саулыкта бергә яшәргә язсын, якынрак итеп, ешрак күрешергә язсын. Мин бу гаиләгә 21 ел элек килдем. Һәм әйтәсем килә, бер кайчан да үземне килен итеп сизмәдем. Мин һәр чакта да кызым булдым. Шуның өчен әнигә мин бик рәхмәтле. Әнигә исәнлек, саулык, бик бәхетле булырга язсын. Балалары, оныклары арасында бик күп шатлык күреп, бик күп бәхет күреп яшәргә язсын Алла бирсә. Безгә кунакка ешрак килсен. Без бик шат һәр чакта да. Гаилә бергә җыелгач, яраткан җырларын башкармыйча калмыйлар. Аныгы Зәринә дә Фәүзия ханым эзләреннән бара. 14 яшында ул инде берничә вокаль бәйге җиңүчесе. Дәванисенә багышланган җырында иң җылы сүз һәм теләкләр яңгырый. Әнекәй утлап күмер учлап эшмиме бармакларың күп булгандыр гомереңдә утта янган чакларың. Мондый очрашуларда хатирәләрдә яңартыла. Балачак, әниләрнең тәрбия суллары, авылда узган җәйге каникуллар. Әйбәт үстек. Кызык булды. Ну, нишләптер минем истә көтүгә чыгып. Ну, көтүгә гаилә белән бөтенләй җыелып бара. Авырдыр да соң. Олылар инде маллы карыйлар. Без инде үзебез кызыклы әйбер Шибеннәр аша бетерәләр. Гаилә, балалар, оныклар, иҗади коллектив һәм музыка. Бу Фәүзия ханым бәхетенең төп төшенчәләре. Тик тормыш белән тулысынча канәгать булыр өчен яңа иҗади планнар һәм казанышлар да кирәк. Фәүзия Әлбитова сүзләренчә, аңарда әле алар бик күп. Фәхри Насретдинов, шундый җырчы бар безнең татар халкында. Бар түгел, ул инде дөнья куйган кеше. Миңа менә бик ошый шул Фәхри Насретдинов. Менә шуның турында берәр концертта сөйләсем килә. Аның җырлаганнарын тыңлаттырып ишеттерәсем килә. Ул гына түгел, безнең күп бөек җырчылар. Бик күп. Без дә котлауларга кушылып, Фәүзия ханымга озын гомер һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Мондый кешеләр булганда, Уралда халык сәнгате үсәчәк һәм әле күп еллар дәвамында чәчәк атачак. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Татар халкы гомер-гомергә көчле булган, бирешмәгән, берләшкән, кыйбласын югалтмаган. Рухыбыз нык булсын, милләттәшләребез. Исәнлектә очрашырга язсын, сау булыгыз.